Үткеннәрне белмәгәннән киләчәге юк диләр. Һәр халыкның үзенең үткәнен белергә тиеш. Үз ата-бабаларының узган юлын, үз тарихыбызны белергә кирәк. Кызганычка без үзебезнең турында аз беләбез. Бай тарихлы мирасыбыз белән танышуны Әсән ханнан башлыйм. Гали Шукурый Шәм яктысы дигән китабында үз урын кабиләсенең халкының тарихы үткәне белән тирән кызыксынган Кара Табын урын башкортларының ата-бабаларының Абдал бей улы Шулман бейнең үзенең барлык туган тумачалары белән бөре өязе буласы җиргә килеп, төнья кырулары турында тәфсир итә. Ак Идел буендагы Илдәк башкортлары, Гәрә елгасы буендагы Уран башкортларының, Танып буендагы булган Тозлар башкортларының, Будым елгасы буенда булган Кайпан башкортларының, Сараш һәм Төй суларында булган Әйнә башкортларының белән янәшә якын мөнәсәбәткә кереп яшәүләре турында әйтә. Ул үзләренең руларының укымышлы, белемле булулары белән барысында төркичә язуны укырга һәм язырга бәйләре торган булганнары турында тәфсирләп үтә. 1470 еллар тирәсендә Худайгул улы Худаяр исемле улы Кайпан Гәрә урулының Тазлар җирләренә килеп утыра. Бу аларның әйткән сүзләренә караганда ишәр сулары аларның Әркүште, Будым, Суагышты, Асауды, Танып исемле елгалар була. Худаярның улы Дәүләтбай туба. Дәүләтбайның улы менә безнең түләсе Әсән хан исемле малае бар туба. Әсән хан үзенең дәүләте булдырып, шушы якларда Иракты башкортларының башлыгы булып тора. Балыкчы Байкы уруларда шушы Әсән ханны хан итеп танып, аңа кырына аңа буйсыналар. Әсән ханның 3 улы була. Беренче улы Бырак исемлесе, ул шу Иске Шукыр авылына нигез чала. Мамык исемлесе Илмәт авылына күчеп утыра. Кыржол дигәне Аксәйт авылында. Менә шуңа әйтәсе килә инде, аның беренче утырган җире менә унигә Худаярның, Дәүләтбайның утырган, Худаярның утырган дөрде. Бүгенге көндә Калатау дип утырган җирдә шул урында булган. Икенче урынны менә шул Дәүләтбай үзе җирләр җитмәй башлаган, халык күбәйә башлагач, икенче урынга килеп күчеп утыра. Ул бүгенге көндә менә Әсән ханның зыяраты астында була ул. Шул Әсән ханның зыяраты кырындагы урында Дәүләтбайның улы Әсән бабабыз туга. Шул Әсән бабабызның шунда туып, шунда үскән җирләре бар, урыннары бар, менә ук атышкан урыннары да билдәле. Шуңа аның турында бик күп нәрсәләр язылган, китапларда төрлечә язалар. Таз бабаебыз Ык елгасыннан килеп монда Ахутага килгән, шуннан Ахута йөргән вакытта шул җирләрне күргәндә күчеп утырган дип әйтәләр. Ну монда Гали Шукурыйның Шәм яктысы дигән китабында монда ничек килгәннәре, кемнәр белән килгәннәре бар да тәфсирләп күрсәтелә. Без шуңа таянып сүзләрне сөйләйм инде. Шуңа әйтәсе килә, бу тарихи шәхес, бу безнең 500 еллар артык сакланган каберебез бар шул нидә, Әсән ханның кабере. Шуңа без аны менә шул тарихи кеше дип саныйбыз, үзебез дә без аны беләбез, шулай икәнен. Нәрсә өчен нидә тарихи шәхес дип әйтәсе килә инде аны. Ул 1552 елда Иван Грозный гаскәрләре Казанга һөҗүм иткән вакытта Казан ханлыгы аңа үзенең ялчысын, наместник җибәрә. Шул наместник Әсән ханнан ярдәм сорап, үзенең гаскәрен җибәреп, акча җибәреп, шундый нәрсәләр сорап килә бит инде. Шуңа Шутмак дигән исем кеше була ул. Әсән бабабызның урысларга каршы сугышасы килмәй, шуңа ул Шутмак хан белән тиргәшеп китәләр. Шуннан соң Шутмак хан куркытып, Әсән ханга әйтә, гаскәр алып килеп, сезне тармар итеп куям ди. Шуннан соң Әсән ханыбыз bir dostu Kanser исемле кеше була авылында. Шул кешегә барып әйтеп, шул юлда шул нейне ук белән атып үтерәләр. Наместникне инде. Шуннан соң эшләр зурга китте дип, җыелышып сөйләшеп, хәзер Урыс дәүләтенә барып баш иек, безгә килеп Казандалар һөҗүм итәрләр дип, шуңа Әсән ханны үзләренең
ханы итеп, белгілеп, илчи итеп Иван Грозный кырына еберәләр. Шу Иван Грозный кырына барып, ул 3 мәртәбә бара. Анда барганнан соң аларга Иван Грозный аларга грамота биреп кайтара. Җиренә, диненә, гореф-гадәтләренә тимәскә, барлык дошманнарны сакларга ярдәм күрсәтергә сүз бирә. Бу грамотаны алып кайтып, Әсән ханыбыз бу якларда менә шулай үзенең безнең динебезне саклап кала, җиребезне саклап кала. Безнең менә шул нигә сугышсыз ничегенә тыныч кына Россиягә, Рус дәүләтенә беренчеләрдән булып Әсән ханыбыз башы бара. Шуңа әйтәсе килә инде безнең бу тарихи шәхес, моның турында белергә кирәк безгә. Аның турында күп нәрсәләрне язалар, төрлечә язылган. Шуңа без шанабыз, бүгенге көннәрдә дә безнең яшәүебезнең динебез бар икән, үзебезнең җиребез бар икән, ирәкле җирләрен аның саклап калучысы Әсән хан икәнен шанып әйтәләр инде. Шуңа Әсән ханның зияратын гомер-гомергә саклаганнар, тәрбияләп торганнар, елда аның зияратына килеп зикрләр әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән ярдәмнәр сорап, шулай утырганнар электән. Менә шул тагын да бер нәрсәсе бар. Гали Шукуриның язмаларында әйткән, Гали Шукури 1889 елда вафат була. Үзенә язган вакытта да, ул соңгы көннәрендә дә язган. Әсән ханның каберле карала, тәрбияләнеп торыла. Анда бернинди таш юк дип әйткән. Менә шул кабер ташы инде. Шуңа Акҗавыл авылының Исмәгыйль исемле кеше үзенең малайлары белән тәгәрмән ташы алып кайтып барды ягыннан. Шул тәгәрмән ташыны Әсән бабабыз хан дип язылган исем белән шулай итеп утыртып куян бу нейне. Бу 1895 еллар, шул 1909 еллар туры килә. Шунда итеп менә шулай саклаганнар каберебезне. Икенче нәрсәсе бар тагын 1955 елларда Ширәм җирләрне сөрәбез дип әйтеп башлангач бөтен зыяратлар сөрелә. Шул вакытта шул зыярат кына сакланып калына. Бер зыярат кына. Аны да ул саклаган кешесе бар булган инде. Үзенең менә шу Исмәгыйльнең малае Нургали бабай саклап калган. Аның кызы бүгенге көндәрдә Мәүлид апа bütün нәрсәсен менә белә, ничек нәрсә өчен шакланган, шул нәрсәләр белән ул аның турында бик күп нәрсәләр сөйләде, аның чыгышларында язылып чыкты. Менә әйтәсе килә инде шул Әсән ханныкы каберен матурлап, елда карап торабыз. Менә быел без аны әйтәсе килә инде, ышанасы килә, bütün халыкка күрсәтерлек итеп эшләп куярга. Була теге нәрсә экскурсия кебек күрсәтеп, бу ханыбызны Әсән ханның зыяратына барып, аның зыяраты бар икәнен менә шунда хан яшәгән дип, шул җирдә ирәктенең башлыгы яшәгән дип күрсәтеп, халыкка сөйләтеп, аңлатып, бу җирләр турында безнең район җирендәге тарихларны сөйләргә менә шул бер сәбәп булыр дип әйтәләр инде. Мин ышанам, безнең бабаларыбыз 500 елдан соң саклаган каберне без дә үзебез сакларбыз, үзебезнең балаларыбызга мирас итеп калдырабыз.